Мен Муса, мен 7 яш, мен ярда футбол ойнарға һәм стендапта. Майнкрафт һәм футбол. Мен Ясмин, мен 7 яш. Мен яратам рәсем ясарга краскалар белән. Сонарга яратам. Чәчәкләр җыярга яратам. Минем исемем Адель, миңа 7 яш. Минем исемем Дилара, миңа 7 яш. Мин Самат, миңа 7 яш. Мин Раяна, миңа 7 яш. Мин Руслан, миңа 6 яш. Мин Самат, миңа 7 яш. Мин Залина, миңа 7 яш. Мин Наим, миңа 6 яш. Мин Райнур, миңа 7 яш. Мин Ирек, миңа 7 яш. Мин Аят, миңа 7 яш. Повар. Түзүче. Футболист. Художник. Өскәч автосалонда машиналарны продавать итәсем килә. Полицейский начальнигы. Космонавт. Блогер. Меня зовут Скаш, ученый воспитатель. Блогер. Полицейский. Меня Скаш, повар блогер. Меня Скаш, ученый воспитатель. Әнигә чәчәк. Зурматрый. Машина. И машина. Әнигә тигә самлык. Шестой титәскилә. Бетонный попыт. Самокат. Әти белән әнигә яңа машина ГТР. Дуслар, бүләкләр алдым. Бәрәңге, котлет, салат, токмашлы аш. Токмаш. Перловка. Котлет. Токмашлы аш. Плов. Плов. Һәм токмашлы аш. Плов. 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 Залина, Муса, Раяна, Диляра. Хузен, Райнур, Адель, Галметтинов, Ирек. Мусана, Хузен, Саматна, һәм Галметтиновна. Казанга. Раяна, Ясмин, Залина, мин, Галметтин, Самат. Муса, Ирек, Райнур, Адель. Райнурны, Мусаны, Ноэльны, Ирекны. Адель, Аяз, Муса һәм Руслан. Ясмин, Дилала, Лаяна һәм Айза. Хузен, Муса, Руслан, Райнур, Диляра, Ясмин, Залина, Муса, Райнур. Хузен, Самат, Адель, Муса, Райнур. Муса, Хузен, Самат, Ирек и Галметтинов, Самат. Бүтән группаны. Әтигә. Әнигә. Футболистка. Повар. Әтигә. Хузен. Диляра. Әтигә. Әтигә шофер килә.